Исәннәрмесез, саулармысыз? Ни хәлләрегез бар? Исән саулар гына яшәп тордыгызмы? Без сезнең белән бүген Әрмән халык әкиятен тыңларбыз. Ягез әле, әкиятның башын хәтерлисезме? Исегезгә төшерсәгез, без дәвам итәбез. Bir atna үтте микән, ике атна үтте микән, патша гаҗәеп бер палас тукыган. Сәүдәгәрнең хатыны әлеге паласны күргәндә шак каткан. Кара әле, нинди бай табыш эләктердек бит без. Әйдә бу паласны базарга алып чыгып сатыйк дигән. Һәм сәүдәгәр әлеге патша тукыган паласны базарга алып чыгып саткан. Кайткач, акчаны хатынына биргән. Хатыны менә, күрдеңме, нинди бай табыш. Әйдә без аннан палас тукытыйк һәм патшага бүләк итик. Ә ул патша безнең шундый бүләккә каршы тагы да затлырак бүләк бирер әле дигән. Сәүдәгәр әлеге бүлмәгә кергәндә, "Эй, син палас тукучы хәерче, син миңа шундый палас тукып бир, аның зурлыгы патша сарайының идәненә туры килерлек булсын." Патша эчтән генә сөенгән. Ул белмичә кем белсен инде үзенең сарайының идәненең нинди зурлыкта икәнен, һәм шундук ул палас тукырга тотынган. Әлеге паласка ул бөтен илһамын, җанын, тәнен биреп иҗат иткән ки, чынлап та дөньяда моннан да матур палас булмаган. Паласның почмагына үзенең хәлләрен әйтеп, хатынына хат кебек язып калдырган. Менә сәүдәгәр әлеге паласны күтәреп патша сарайына киткән. Патша сарайына килеп кергәч, аны каршыларга патшаның хатыны чыккан. Сәүдәгәр әлеге паласны патша сарайының идәненә җәеп җибәргән. Хатыны да шак каткан. Әлеге палас аның сарайының идәненә туп-туры килгән дә куйган. Һәм бик кызыксынып, әлеге паласның сүрәтләрен, бизәкләрен карап йөри башлаган. Шул вакыт почмакта иренең аңа язган, чигеп язган язуын күреп алган. Укыган да агарынып киткән, һәм тизрәк сәүдәгәргә һәм вәзирләренә әлеге паласны тукучыны бирегә китерергә кушкан. Вәзирләр тиз генә сәүдәгәр белән бергә әлеге тукучыны китерергә юлга кузгалганнар. Менә алар сәүдәгәрнең өенә килеп кергәннәр. Сәүдәгәр тиз генә патшаны юындырган, кырындырган, ашаткан, киендергән дә вәзирләр алдына чыгарып бастырган. Патша шул хәтле ябык булган. Шул хәтле хәлдән тайган булган, үзгәргән, аны беркем дә танымаган. Вәзирләре әлеге патшаны хатыны янына алып кайтканнар. Менә патша сарайына килеп кергән. Шундук хатыны аны танып алып кочагына атылган. Патша да хатынын кочаклап алып, "Эй хатын, һөнәр алтыннан да кыйммәтрәк" дип, белми әйтмиләр икән. Рәхмәт сиңа дигән. Эй, минем кадерле әкият сөюче дусларым, әлбәттә инде бу һөнәр турында әкият сөйләгәндә сез үзегез дә нинди һөнәрләр белгәнегезне барлап чыккансыздыр. Әйдәгез әле менә шушы барлаган һөнәрләрегезне хат итеп язып, яисә рәсем рәвешендә ясап, безнең редакциягә Шаян ТВ-га җибәрегез әле. Бәлки әлеге ясаган рәсемнәрегезне сез әле телеэкраннарда да үзегез һәм сезнең кебек яшьтәшләрегез дә күрер дигән уйда теләктә калам. Мин Хуҗа Насыр Тиң, киләсе очрашуларга хәтле
Сездән хатлар һәм рәсемнәр көтеп, сау булашам.